урынына калган апабызны 70 еллык юбилее белән котларга без дә бик теләп ашыгабыз, дип язалар алдагы котлау сәламен Фатыйма Рызвановна сезгә, сеңелегез Мәрьям, киявегез Әнвәр, сеңелегез Равилә, сеңелегез Сәдәт, киявегез Фәрид, сеңелегез Адилә, киявегез Ярулла, сеңелегез Әлфия, киявегез Марат бала аныклары белән. 7 күз карасы, 7 апа-сеңел булып, без бер-беребезгә улы терәк булып, әткәй-әнкәйнең татлы алмалары булып бик тату истек. Вакыт уза, гомерләр бер урында кызганычка каршы туктап тормыйлар. Шуңа да гомер агышы инде якын кешеләребезне җитәрлек мәңгелек дөньяга алып китте. Бүген без апабызны бик кадерләп, әниебез урынына калган кешебез дип йөртәбез. Шулай булмыймы? Без бит аңа шатлыкларыбыз белән дә, кайгы, борчу сагышларыбыз белән дә йөгереп килеп киңәш сорыйбыз. Аның күзенә карап, ниндидер җылылык белән биргән рөхсәтен, булмаса яратып әйткән шелтәсен укыйбыз. Бар бәйрәмнәр, җомга көннәр апабызның өй тирәсендә машина куярга урын калмаслык була. Чөнки без аның җылы күңеленә ашкынабыз. Шөкер, улы Ринат, килене Әлфия һәм оныклары белән яшәгән апабыз бик бәхетле картлык каршылый. Һәр вакыт кайчан барып кермәйек, алар безне ачык шат йөзләре, сый тулы тәмле ашы белән, табыннары белән каршылыйлар. Киленебез Әлфиянең уңган куллары пешергән тәмле бәлешләре генә ни торасың. Апабыз бик акыллы, җилләргә бирешмичә, куйган максатларына ирешеп килүе аны һәр вакыт безне сокландырып тора. Армый атлаган ат диясе килә аның хакында. Балаларын да ул нәкъ шушы сыйфатларга ия булган кешеләр итеп тәрбияләде. Бүген аларның бәхетенә куанып, үзе үстергән чәчкәләренең игелеген күреп, картлыгын били. Сөеклебез, ихластан котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Туар таңнарың тыныч, гомерең бәхетле булсын. Синең йөзеңдәге бәхет чаткылары сүнмәсен. Киләчәктә дә безне сөендереп, озак еллар бәхет шатлыкларга төренеп яшәсәң иде. Син һәр вакыт кешеләргә ярдәмчел, ачык йөзле, кулыңнан килгәнчә ярдәм итәргә тырышасың. Алдагы көнеңдә дә Ходай сине сәламәтлектән айырмасын. Безнең кадерле, сөйкемле, әнидә якын матур апабыз булып кал. Туганнарны туган итә белдең. Хөрмәт иттең кеше, олысын. Сәламәтлек белән тыйып яшә, гаилә ушагыңның җылысын. Кыштай моңлы, чәчәктәй саф, болындай киң күңелең. Фәрештәләр саклап йөртсен, озын булсын гомерең. Сәламәтлек, озын гомер язсын. Гөлкеләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яша. Хөрмәтле Фатыйма Рызвановна, юбилеегез мүбәрәк булсын. Алдагы җыр якыннарыгызның бүләге булып яңгырасын. Кабул итеп алыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып җайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигезе
Saklap sayrar kışı, gitmez kuşu minem köngülümünün. Abıylardan artık çiznem tigizinde, birsin Allah'ım ömürlerini. Opam, opam, enkey gibi opam, arada bir yav bulgansın. Tuğan yoktan жылы jiller isen, şul jillerini tıyam koyta kiten. Sin bar opam anda, sin barsın, sin bar opam minem, sin barsın. Opam, opam, enkey gibi opam, arada bir yav bulgansın. Tuğan yoktan жылы jiller isen, şul jillerini tıyam koyta kiten. Sin bar opam anda, sin barsın, sin bar opam minem, sin barsın. Sin bar opam anda, sin barsın, sin bar opam minem, sin barsın.